Бүген Рамазан айының 17-ші көне Татарстан мөфтие Камил Хәзрәт Сәмиғуллин Буа районына сәфәр кылды. Буа мәдрәсәсенең яңа спорт залы белән танышты. Район җитәкчелеге оештырган ифтар мәҗлесендә катнашты. Җәлил хәзрәт әйтә алмагач, ул җыеп сүтү кереш. Камил Хәзрәт Сәмиғуллинның эш сәфәре Буа мәдрәсәсендә башланды. Биредә ул яңа спорт залы белән танышты һәм шәкертләргә мастер-класс үткәрде. Укучылар мондый дәресне югары бәяләде. Борьба – это очень сложный спорт. Көрәш ул катлаулы спорт төре, көндәшләр дә көчле. Бүген безгә төрле күнекмәләр күрсәтелделәр, ярыш миңа ошады. Мне очень нравится ходить на вольную борьбу. Миңа ирекле көрәшкә йөрү ошый. Бүгенге ярышларда көндәшләрем көчле булса да, мин аларны җиңдем. Я занимаюсь вольной борьбой. Мин ирекле көрәш белән шөгыльләнәм. Миңа ошый. Көндәшләрнең төрлесе булды. Я занимаюсь вольной борьбой 3 месяца. Мин ирекле көрәш белән 3 ай шөгыльләнәм. Көннән-көн осталыгымны арттырам. Әлхәмдүлиллаһи вахда, вассалату вассаламу аля ман ла набия ба'да. Татарстан мөфтиенең эш сәфәре ифтар мәҗлесе белән дәвам итте. Аны район җитәкчелеге тарафыннан оештыру инде күркәм традициягә әйләнде. Ифтар ашы табынына имамнар, ураза тотучы мөселманнар чакырыла иде. Камил хәзрәт аларга Рамазан айы фазиләтләре турында вәгазь укыды. Кем Рамазан аенда ураза тотса, иман белән бергә Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, аның барча гөнаһлары гафу ителер. Иншаллах, Гайд көнендә безгә барыбызга да чиста яңа тугандай балалар сыман очрашырга насыйп булсын. Очрашу күп санлы сорауларга җаваплар бирү белән дәвам итте. Һәм ул ифтар ашы әзерләнгән табын артында күмәк рәвештә дога кылу белән тәмамланды. Алсу Сәмиғуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.